Ilme taqtalar мәсьәлесе күтәрелгәч, җәмәгатьчелектә төрле фикерләр туды. Кемгә кирәк ул дип тәнкыйтьләделәр, кемдер яклап чыкты, кемдер тәнкыйтьләп чыкты. Бу штраф кичкенә дип санамыйсызмы? Ул халыкның ачуын кабартмыймы менә бу кичкенәлеге белән? Һәм шушыңа бәйле буларак, Казандагы дәүләт муниципаль оешмалары фасадларына караганда бар тик Татарстан парламентында гына, шушы парламент бинасында гына ике телдә язылган. Бу штрафлар дәүләт оешмаларына салыначакмы менә бу үтәмәгән очракта законны? Закон бөтенебезгә дә бер, кагалар бөтенесенә дә закон белән кабул ителгән бит инде. Татарстанда ике дәүләт теле, татар теле, урыс теле, һәм һәрбер офиста, һәрбер бинада ике телдә шушындый объявление, нәрсә дип атала. Вывески и фасады дип атала. Фасад большой вот этот. Фасадта булырга тиеш. Татарчасы. Менә Илме тақта дейбез. Илме тақтасы, илме тақтасы объявление менә. Булырга тиеш закон нигезендә. Монда кемдер инде куерта башлады бу мәсьәләне, имеш бизнес офисларында ике телдә кыйммәткә төшә, тегеләр булай дип. Безгә чыгарган продукцияга бәя өстәлергә мөмкин, аның өчен дип бер тактага татар телендә я урыс телендә язсалар, аның бәясе алай түгелдер ул фирманың, оешманың. Минем уйлавым буенча, монда штраф җыюда эш түгел. Штраф 500 буламы, 1000 буламы, артыгы буламы, эш анда түгел. Без ул хокукны муниципалитетларга бирдек. Алар мәсәлән күтәрергә тиеш булалар. Аларга билгелерәк, күренебрәк тора бит инде улай бер. Алар көн саен шунда. Менә аның беренче адымы, икенче адымы 500-дан 1000-гә хәтле штрафны күтәрделәр, әз дип әйтәләр. Безгә уйлавым буенча бу мәсьәлә карарбыз әле, практикасын ничек күрсәтер. Менә яңа законны президент имзалагач, без аны мәсьәләдә язып чыгарбыз. Татар телен сакларга кирәк дигән мәсьәлә ул бит бар, ул борчып торган бөтенебезнең мәсьәлә. Инде автобусларда, трамвайларда, троллейбусларда татар телендә остановкаларны әйтеп, исәнемсез дип каршы алсалар, ике телдә ул закон үтәлә дигән сүз. Бүгенге көндә ул закон тулаем үтәлми. Шуның өчен менә шушындый адым ясадык. Җирле үзидарә органнарга шушы хокукны биреп, әз генә штрафны арттырып, барыбыз да ике телне, дәүләт телен куллану мөмкинлеген тудырабыз.